Үткенін білмегеннің келешегі юқ дейлер. Бұ сөзлерінің осылы аңлашылса да, тарихның әхемиетін бәйеліп бітірмелер кібек. Олға кетіш болыр ма? Тарихны үйрәні бүгін не хәлді? Эфирда тойынының тастапшыруы, студияда Алмаз Афият висәмісіз. Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар, шынанда бек қызықлы қам өзіншәлікле тема, ләкен бары бір мұна осылға түшінәсі еді. Марат әфендім, тарих нәрсе ол деген түшіншеге жауап берек әлі еңілік? Ну, мұны енді дүния халықлары көптен бұл сұрауны бергенлер. Мәселен, бұрынғы римнарының шынды қонатлы сөзлері бар. Тарих ол магистр витай дейлер, яғни яшайышының хаятының мағалимы ұқытышысы. Демәк, енді біз тарих арқылы, тарих ярдамында нендедір өзімізге сабақ аларға тиеш. Яғни, біз бетінде башқа фәнерді кебік социал тәжірибәлер көй алмайбыз. Бұлай шылап қарық дейіп, жәмғиеттен нендедір тәжірибәлер көй алмайбыз. Әмін әйінде біздің бабалар тәжірибәлеріне, бұрынғы бұғынлар тәжірибәсінде біз енді нендедір хаталарыны көрерге, аңнарға, хамаларыны ясамасқа тиеш деп саналайынды. Әлбәтті, қызғанша қаршы шулық тарих көрсәте, кішілік мен бұл тарихтан бек сирәкіне дұрыс сабақлар ала. Әмі шулайда бұл тарих фәнінің зұр бұрышы деп санала. Екінші яқтан енді тарих фән боларақ, ол енді мен бұл ұзған ғасырлар мирасын барларға, аны үйренірге, аны дұрыс аңларға ердәм ете. Әм шулай ғой енді мен бұл біздің ұзған бұғынларының мирасын бүгінгі күн көзілігін дұрыс еттіріп қолануырға, шынки біз бүгін біләбіз информация ол бек зұр байлық, хәмінде не қадар информацияға сен тап боласың, шұл қадар сенің конкурент ненедір мүмкінліклерің кеңірек бола. Шыңа құрайынды әлбәтті, мені бұл біздің тарихи байлығы біз, тарихи мирасы біз, ол хеш шексіз біздің ескеткіш мүхим өзіншелікі біз. Мұндай тарих бір кімде де жоқ, мұны тұрадан тұра айтып бола, бір кімде шеклер жоқ. Мұнда ең зор мәселе, ең зор проблема, біз бұл тарихи байлығымызды бүгінгі күнде нешік пайдалана аламыз? Біз аны білеміз ме оған, біз аны аңнаймыз ма аның ахиметін? Мына пайдалану тұрғанда соңырақ сөйлесерміз. Шынында бүгін мәғлүмет заманы деп айттыңыз, мұны бүйтіп шулай жоқ, енді тарихтың үйренді де оңай жақта пайдалана болады. Қамшы қысқаша бұл барған тез зор ағымлы тезлікте де бітәлі тарихқа ықтибар кемі ме екен? Һәм Рафиға фәнді, мына тарихны үйрену шешме башы қойларға барып тұрса? Татар тарихын үйренуін алсақ, біздің татар халқы дәулетшілігі болған халық енді. Шыңа көре біздің Бұлғар дәулеті болған, Алтын Орда, Қазан ханлығы. Шыңа көре әлбәтті біздің енді профессионал тарих болған, профессионал тарих жазушылар бар. Қызғанышқа қаршы біздің тарихи қызметлер сақланып қалмаған. Біздің енді Қылғали Шырыннан Қиса Юсуфлар бар, әмәл олар тарихи қызмет түгіл. Ләкен шылай да мұна Бұлғар Шырында ешеген Нұғмани, Бұлғар тарихы іскалына. Біздің енді әлбәтті дәулетті болған халық өзінің тарихын барлап, язып барған. Әм шыңа көрі де біздің енді мұна тіге тарихы бізні үйренуінің шешмесі деп біз енді Бұлғар Шырын ешексіз көрсет алабыз. Сүлейман әфенді, мұна тарихны үйрену не үшін керек екен? Көптер етірген мүмкін, мәселен, башқа емнәлішілерін сойлаған. Мұна не үшін мұна бүгін тарихны үйренірге керек деген сұрауға? Нендей жауап берерсіз? Құшылып, есіме түшті Бернард Шоуының бір фразасы бар. Уроки истории заключаются в том, что народы не извлекают из них уроков. Ол бек ғибрәтлі, ақыллы фикір. Ләкен тіләсәк тә, тіләмәсәк тә, ол дәрісілерден біз сабақ аларға тейш. Шынке ансыз келешек ек. Бізігіз башта айттығыз өте. Узғансыз келешек болмай. Ләкен мұнағында шынды нәрсе, мәселен, қайдан башлана ол, өмен мұнал тарихны үйрәті өмі, ол мәктәпте ме ол, садикте ме, мәктәпте көбірек қазіргі ғайлі мәктәп үйретірге тиісті. Ләкін башлана ол ғайліде менімше. Ол тігі 5 яшлік балаға дәрісілікті, құлына дәрісілікті тұрып өгір. Әмі ләкін ол башлана әті әнісін құрмет етуден, әбі бабаларын, мәселен, яшаған туғанларын. Бізді тігі бек матур мисал бар біздің елде енді. Біздің екінші ватан соғышында, дүния соғышында қатнашқан бабалары біздің қар вақыт еске алабыз, ел сайын. Хәм ол
буыннан буынға көше бара. Қазір енді анықлар түгіл, анықлардың балалары. Ләкен алар үшін мен білем, мен өз баламнан білем, алар үшін ол яқын, сұғышта халек болған бабалары, алар үшін ол яқын. Ол тәрбие, ол тарихқа тәрбие. Анар бізді бет үлгіліктен бал, біз жиде буынға қадар өзі біздің бабаларымыздың, әбейлеріміздің есімлерін білерге тиіш. Шешме менің шамана шунда. Шунда башлана. Жауап та шунда. Һәм сез сорау бердегез, балаларда кызыксыну уяту дигән бер. Илмир ханымнан сорап киттек әле. Менә шунда да, монда бит инде ничектер балаларны мәҗбүриләтеп, тарихны өйрәтеп булмый. Аларның үзләренең кызыксыну бара тиеш. Менә кайчан башланырга тиеш? Ана сөте белән керергә тиешме бу? Әле инде ничектер ул барыбер яши-яши формалаша һәм нинди мөхиттә ул тәрбияләнә, шулай алга таба да дәвам итә микән? Тарих белән кызыксыну, үзенең үткәне белән кызыксыну балада туган шук башлана. Ул нинди мөхиттә туған бала. Нені мұхитті ол барлыққа келе. Хәм шушы бірінші күнді бала туғаннан соң, бала туғаштың өткерілген елалар, ғайләдегі әтиенілерінің ғамәлләрі, олар бітінісі балада шушы тәрбиені енді алып бара. Яғни ол өзінің бабайлары өткен елаларыны өте. Хәм менә шулай итеп аның үзенең тарихына, үзенең үткәненә хөрмәт уяна. Хәм менә ул шуңа, ул башына аннан соң балалар бакчасында дәвам итә, мәктәптә дәвам итә, әмма ләкин гаилә барыбер беренче урында кала. Гаиләдә булса аның нигезе бала үзенең үткәнен белеп үсә. Мәсәлән, бабайларын бер кашында искә алмасалар, балалар кызыксынмый ул кемнәр булган. Бәлки кай вакытта минем шундый нәрсә дә ишеткәнем бар. Әллә кашан үлеп беткән бабайлар турында нәрсәгә сөйләшеп торасыз инде дигән сүздә ишеткәнем бар. Бала аны белергә тиеш. Уларның беренче буынмы, икенче буынмы, өченче буынмы, җиденче буын баласымы, бабасымы? Уларның турында һәрберсе турында мәгълүмат бирергә тиеш. Менә шундый бала, шушындый гаиләдә үскән бала. Ул инде тарихны ярата торган һәм халыкның лаеклы бер вәкиле булып. Чыннан да шулай. Һәм тапшыруларның берсендә нәкъ менә без шәҗәрәләр шул ук җиде буын бабаңны белү турында сөйләшкән. Кызганычка сез килә алмадыгыз, Рафик әфәнде ул тапшыруга. Сездә дә җавап ишетәсез. Менә чыннан да үзеңнең җиде буын бабаңны белү дигән күренеш дөрес хәлме ул? Һәм ни өчен белергә кирәк моны? Чыннан да менә ул мөселман традициясында без татарлар мөселман халкы буларак инде татар халкы традициясында җиде буын бабай ул бөтенесе шулай язылган инде кем баласы кем баласы кем баласы бит мөселманнарда фамилия булмаган инде Иван Иванович Иванов деп ал менә шул җиде буынга кадәр бабаларын санап иң ахырдан инде әл Казани һәм инде аның кайда туып үскән кайсы төбәктә яшәгәнлеген күрсәтеп бик мәгълүмат булган шуңа күрә дә инде менә безнең татарлар өчен аны исем фамилиясендә ата-бабаларын санап чыгуда бик зур тарихи мәгълүмат салынган. Һәм шуңа күрә дә ул чыннан да мөһим. Менә хәзер Татарстанда гына түгел, гына Россиядә төбәк тарихы белән кызыксыну артты. Бик күп авыл тарихларын өйрәнәләр. Нәрсә бу артты бу? Нәрсә өчен башланды бу? Ул сәбәпләрен мин әйтү шактый авыр, но менә бәлки ул укытучылар шулай куя торганнардыр. Мәктәптә тарихны өйрәнү кимиде бәлки шушы өлкәдә. Менә без күптән түгел Кукмарада булдык. Анда укучылар үзләренең авыллары тарихы турында сөйлиләр. Аларның бабалары кайда күмелгән, аның нәселе кая барып тоташа. Менә ул бик мөһим. Чыннан да, шуның аша аналар бит аннан уйлыйлар. Минем бабам менә 18-нче гасырда яшәгән, анда нәрсә булды микән? Ул әкрен-әкрен инде ул теге бер шәхес аша барган процессларга, дәүләтчелекләргә шуңа күчә-күчә барып, инде ул тарихи аң формалаша. Менә шуңа күрә бу бик мөһим. Менә минем дә туганнарым, мин үзем теге беренче белемем буларак, тарихчы буларак, инде тарихчы икәнемнән атып та барам, инде хәзер мин башка өлкәдә шөгыльләнәм. Алар мине аптыратып бетерделәр инде. Менә безнең нәселләребез кая бара, нинди архивларда табарга. Без менә мин кызганычка каршы 8 буынга кадәр генә беләм инде ул. Миңа ят иде. Хәзер инде мен менә вакытым чыккач, иншалла шөгыльләнеп, ата-бабалар белән тагын да өйрәнеп, бәлки бөтен туганнарыбыз, балаларыбыз, аныкларыбыз белсә, ул бик мөһим булар иде. Юк, хәзер бит моның мөмкинлекләре бар, моның белән шөгыльләнүче айрым кешеләр дә бар. Инде теләк булган кешегә миңа калса, шул ук беренче буын бабаны белү проблема тудырмыйдыр бүген. Әйе, әлбәттә. Менә ул һәрбер кеше күңелендә тарихчы. Без нишләп менә бу тарихка бабайларына кызыксыну уянды икән дип әйтәбез. Ул уянмый, ул күңелдә утыра. Һәм кеше шушындый мөмкинлек чыкканда һәрбер кеше үзенең үткәненә барылып карый. Бу күңелгә салынган нәрсә дип әйтик. Ни өчен җиде буын?
біздің бет, медицина яғынан да 7 буынға қадар информацияның дауам етуі ашықланған. Яғни 7 буын үшін сен жауаплы. Хәм 7-ші буын бабаң да сенің язмышың үшін жауаплы. Хәм міне шуңа күрә дә тарих білен қызықсыну ол, білесіз мә, нешік деп әйтерге, хәтті мүмкіндік болмаған шырдансың, мүмкіндік ашылғаннансың, кішінің міне ішінден көңіліне ұрғылып шыққан бір нәрсе етіп қабыл етем мен аны. Немек, ихтияж туған мұндай. Ихтияж туа, ихтияж туа. Хәм шуңа күрә мін оны көрсәтуші, фән дәрежесіне көтеруші кішілер бар. Қазір әйтіп кетем, біздің тәтіш түбәгіндә әліккегі бұлғар жерілігін болған Шыңғаты шәхәрі бар. Міне шушы Шыңғаты шәхәрілігі тарихын үйреніп, конференциялар ұздырған біздің шунды бек янып кейіп үйретірған түбәкші, біз Мінер абай Вәлиев бар. Ол хәр бір міне шушы Шыңғатыда басылған, соғылған тәңкәлеріні жиып, кішкене бала шағынан жиған оланы. Қазір оланы міне мүмкіндігі болғаш ирене конференциялар ұздыра. Хамандай, татар деген фикірде яңғырады, міне шынан да милли аң білен. Мен Эльмир ханымны бек қыз орап темес деп саны менде. Ол хәр бір кішінің көңілінде тарих дейді. Міне мен өзімнің малайларымнан шығып көремін, дәлбәт, оларына міне ғайледе әтергіш болмаса, олар міне өзімнің нәсілімні үйренеді бі башқынып тұрмай қар ешілер. Ешілерінің башқа қазір мәнфағатлары, интереслары, шоңа көр әлбәттә ол міне ғайледе әби бабай, ата, ана яғынан әтергіш боларға тиеш. Әгер оларға сөйлей башласаң, олар қызықсынып кетерлер. Міне ешілеріні шул социаль шелтерлер ярдәмінде неше қызықсындырға, бұл хақта рекламадан соң. Татарстан Яңғастыр телеканалында таяны нұқта ұстап шығу тарих тұрында сөйлешеміз. Реклама кеткенше міне жұлық татар тарих һәм татарларының өзлерінің буынларын білу, өткенін білу, тарихын білу тұрында сөйлештік. Міне милли аң һәм тарихны нәрсе бірлештіре, Марат әфенді? Бұл екі әйбіріні мен өлім ана айырып еш табылмай, шынки әгер де сен өз тарихыңны білмейсің, ғайла тарихыңны білмейсің, халқың тарихыңны білмейсің, демек сенің енді милли аң зағиф бола. Шынки бары тек мен шул тамырлар арқылы біз қазіргі буынны бұрынғы буынлар білен бәйле алабыз. Әмінді бұл еш ексіз табиғи көрініш. Әгер де сен мен бұл бәйленішіні сезмейсін екен, демек сен енді башқа милеттәшілерің білен де шундай бәйленішіні сезмейсін, келешек буынларын білен де нендедір бәйленішіні сезмейсін. Сен бары тек өзің мен бұл күн білен ғана яши тұрған маңқырт деп айтамыз енді андай кішілеріне. Әмма бұл ғұмман әйткенде кішіге хас хисләр түгел. Киресенчә, һәрбер адам баласы ул үзенең бу дөньяда ни өчен килгәнен, ни өчен яшавын мәгънәсен табырга тели. Ә инде бары тик менә бу узган буыннарны, киләчәк буыннарны бергә бәйләсәң, инде синең тормышыңа, синең яшәешеңә ниндидер сәбәп барлыкка килә. Димәк, син ниндидер мирасының дәвамчысы, син аны давам итеп, аны үстіріп, келешек буынларға тапшырасың. Демек, енді сенің бұ дүниада нендер ізің қалашақ, сенің есімің, сенің ішлерің юғалмайшақ. Қалашақына түгіл, әлі ол келешек буынларға шулық милли өзіңіні тапшыру көбікті бұларға тиеш. Сәлеман әфенді, міне әлікеге біз татар тарихын үйрені алса, хәм қазіргісін, міне қойшынырақ башланып кетті ол ғым мән татар тарихын үйрену, хәм әлікеге үйренулерден бүгінгісі нәрсе білен айырыла? Фән яғыннан дейсіз. Ей, нәқ мұна фән яғыннан, нәқ мұна татар тарихы бұл шырақта. Біз ғұмыми ләштіріп еткен едік. Рафик Мухаммедшевич тігі ғұмыми қарашы ташылады. Әмін ләкен тігі фән яғыннан қарасақ ол қар қалда мәржәнеден башланырға. Біз ана айтабыз, мәржәнеден башланғандыр. Шынки ол фән негізіне қойды ол фән. Ол аның тіп қызметі Мұстафа Тілағбар Фәйхвали Қазан ба болғар. Ол фактически ол тігі өзіне бір бомба болды. И шуннан соң біз тарихны бір тігі система боларақ қабыл ете башладық. Ол фән, біздің үшін ол фән. И ол шу қадар әтергеш болды ол қызмет. Анардан соң анда ғыбәши яза, бек қаты влиянесі көрініп тұра Мәржәнінің. Аның Риза қазы өзінің асары білен шыға. Анары Яшлер, Баттал, хам башқалар, Зәки Вәлиди 12-ші елінің түрік
татар тарихын яза. И фактически ул китап теге нәрсә диләр, рус әдәбияты Чеховның шинеленнән чыккан кебек, безнең тарих фәнебез профессионал мәрҗәнидән чыккан, ул бәхәс сәбер. Хәтта нәрсәләр дә бар. Мәсәлән, элегрәк 83 елны Хөсәен Әмирхановның хезмәте бар. Тарихи Болгар дигән. Ләкин ул теге чыганакларга нигезләнмәгән, ул күбрәк теге тарихи дастаннар. Ул да бик кыйммәтле әйбер. Ләкин ул фән буларак без әле кабул итә алмыйбыз аны. Әдәбият буларак. Ул әдәби чыганак буларак. Тарихи әдәби чыганак. Инде сакланып калган тарихи хезмәтләр алар 17-18 гасырга карый. Мөслими, болгарилар бар. Әлбәттә, менә ул теге шул чырдагы тарих фәненең инде бер чагылышы. Чөнки менә без рус летописьләрен алсак, анда бит әкият инде бер нидә монах инде монастырда утыра, аның янына чәй эчәргә керәләр, күршедә нәрсә булганын сөйли, ул чыганакларны да өйрәнә, шул ук вакытта ишеткән сүзне дә шуңар өстәп язып җибәрә. Менә бездә дә ул мифология белән инде төрле язылган башка риваятлар белән ул шылганып барган. Ягъни инде ул бөтен дөнья традициясе дип әйтергә мөмкин. Ә менә чын тарих инде ул бары тик тарихи чыганакларга нигезләнеп язылган тарих, ул чыннан да менә Шәһабетдин Мирзалинең Мустафа Тлахбар Фиахвали Казан ва Булгар инде. Ул безнең чыннан да менә шушы тарихыбызның профессиональ чишмә башы дип әйтергә мөмкин. Татар тарихын өйрәнүдә менә 100 ел элек булган проблемалар нинди иде һәм хәзер ге проблемалар белән чагыштырып буламы аларны? Хәзер бераз генә истәп тә китим әле. Безнең бит Мәрҗәни үзенең менә шушы хезмәте белән Мустафа Драхбар Фияхвали Казан ва Болгар хезмәте белән ул проблемаларны куя. Татар тарихында нинди проблемалар бар? Ул шунсы белән дә бик мөһим. Бөтен проблемаларны бер кеше шешеп бетерә алмый. Әмма ләкин ул проблемаларны кую ул үзе зур эш. Һәм менә шушы ул куйган проблемаларны безнең аннан соң яшәгән тарихчылар шишә. Башка тарихчыларның хезмәтләре бар. Мәсәлән, мисал өчен әйтеп китим Гайнетдин Әхмәров. Ул шулай ук менә шушы мәрҗәни традициясе белән эшләгән кеше һәм ул әйтә, асылымызны яхшылап тикшереп, милләтебез тарихын барлыкка чыгару өчен үзебезгә тырышу лазым буладыр, ягъни кирәк буладыр. Тырышмый, эзләми, никадәр тырсак та, безгә тарих китапларын бирүче булмас. Иҗтиһат итсәк, ягъни тырышсак, иншалла үзебезнең кем икәнлегебезне белербез һәм гайре милләтләргә, башка милләтләргә дә аңлатырбыз. Дәхи ватан вә милләт тарихын да барлыкка чыгарабыз ди. Һәм менә аның Болгар тарихы, Казан тарихы языла һәм башка тарихчылар тарафыннан бик күп хезмәтләр языла. Аны алар мәрҗәнине кабатламыйлар. Мәрҗәни куйган проблема буенча алар ай һәрбер проблеманы шишәләр. Сезнең сорауга килгән вакытта 100 ел элек булган проблемалар һәм хәзерге проблемалар. Чагыштыра башласаң, хәтта шашлык да күреп була. Мәсәлән, этноним мәсьәләсе. Безнең хәзер бу сорау социаль челтәрләрдә бик киң таралды. Социаль челтәрләр турында ие хәстә яшырбыз, аны турында аерам. Димәк, хәзер кулланылар һәм аны чын тарих дип бәяләп буламы? Чөнки хәзер бит инде тарихны кем әйтмешлек, кем ничек тели, шулай бургалый башлады кебек. Һәм монда ниндер сәяси аспект турында без тапшыру саен сөйләшәбез, әгәр дә тарихка күз салсак, һәр кем үзенчә бура башлады. Шул исәптән социаль челтәрләрдә дә ниндер төрле тайпылышлар бар. Менә бу очракта кайсы тарихны дөрес һәм чын итеп кабул итәргә, ә кайсына ничектер сакланыбрак карарга кирәк. Беләсезме, хәзер мәгълүмат шулкадәр күп. Шушы күп мәгълүмат арасыннан әйбәтен сайлый белергә кирәк. Менә ул проблема хәзер. Безнең тарихны кемнәр өйрәтә? Социаль челтәрләр аша блогерлар өйрәтә. Ә блогерлар мәгълүматны каян ала? Алар интернеттан. Википедиядан алалар. Әйе, Википедия әле көн сайын үзгәрә. Кем тели шул кирип үзгәреш кертә. Шыганак белән эшләүче тарихчылар хезмәтенә нигезләнергә кирәк. Тарихчылар, профессионал тарихчылар шыганак белән эшләр, ягъни архив документлары белән, башка шыган эпиграфик шыганаклар белән, нумизматик шыганаклар белән, ягъни шыганакка таянган профессионал тарихчылар язган тарих хезмәтләре аша барырга тиеш. Шуңа күрә хәзерге вакытта яхшыдан начарны аера белүгә өйрәнү һәрбер кешенең
проблемасы. Ләкин шулык чыганакларында төрлечә булып һәм шулык сәяси корал итеп файдалану бар бит. Менә бу күренеш нәрсәгә бәйле икән, Марат әфән? Ни өчен хәзер нәкъ менә сәяси яктан әлеге тарихны һәр кем үзенчә бургалап, буташтыргалап һәм бәлки әле кемнән тарих яктан әле ни грамотлы да булмаска мөмкин бит. Һәм алар моңа ышанып шул социаль челтәрләр булсынмы һәм яшьләрнең дә аңын буташтыру бармыймы монда? Ну бу яңа күренеш түгел, чөнки бөтен заманнарда, бөтен ғасырларда тарих ул инструмент булган һәм крал булган. Һәр бер патша, һәр бер хан, һәр бер түрә үзенә файдалы булган тарихны язырга тырышкан. Без бит инде әйтәбез, менә тарихны җиңүчеләр язалар дип. Димәк, ул инде ниндидер бер тенденцияләр белән языла, ул һаман да шулай булган. Әмма дә ләкин хәзер инде без информация гасырында яшибез. Хәзер инде теләсә кем, теләсә нинди информацияны бер минутта ук бөтен җир шарына җиткезә ала һәм аны теләсә кем укый ала. Шуңа күрә без моны хәзер күрә башладык. Ләкин моны тарихчылар гына беләдер. Имәтек ниндидер ел язмаларны укыган, башка ниндидер язучылар бу тарихны тирәнрәген. Ә хәзер инде киң җәмәгатьчелеккә бу бөтен проблемалар ачылды. Шуңа күрә бу инде яңа мәсьәлә түгел. Әлбәттә, тарих ул фән. Менә кайбер кешеләр әйтә, юк, ул ниндидер уйдырма. Мәсәлән, күп телләрдә, урыс телендә, чит телләрдә тарих белән әкият, я история, ниндидер хикая, ул бер сүз. Әмма чынбарлыкта, әгәр дә без фән турында әйтсәк, тарих фәненең үзенең инструментлары бар. Аның үзенең кайдалары бар, аның үзенең канунлары бар. Бары тик, менә шул инструментларны өйрәнеп, шул ук чыганакларны дөрес иттереп, анализлап, аларга критик яктан анализ ясап, аларны башка чыганаклар белән чагыштырып, бу чыганак шанышлы чыганакмы, ул кайсы вакытта, кайсы нинди шәхес тарафыннан, нинди җәмгыятьтән, нинди кысаларда ясылган, без аңар ничек карарга тиеш, менә бары тик шул нечкәлекләрне аңлап кына без бүген менә ул чыганаклардан кирәкле информацияны ала алабыз. Әгәр дә инде әзерлеге булмаган кеше иң әйбәт чыганакны алса, ул аннан бер нинди зур файда ала алмас. Бары тик ул ниндидер тискәре фикерләргә кирергә тиеш. Чөнки әйткәнемчә, тарих ул фән һәм һәр фәндә белгечләр буларга тиеш. Һәм бүген Сөләйман әфәнде, тарих белән кызыксыну дәрәҗәсен ничек бәяләр идегез сез? Яшьләр кызыксынамы? Гомумән, киләчәген бәлки күз аллау ничекрәк булыр? Без элекеге, мәсәлән, менә бу шул ук мирасны дип әйтик, тарихны өйрәнү һәм фән буларак аны бәяләүне югалтмабызмы? Менә социаль челтәрләр мәсьәләсен күтәрдегез. Монда аерырга кирәк, ул хәзерге яшь буын өчен, алар анда актив катнашалар. Ә безнең олы буын, алар челтәрләрдә катнашмыйлар, алар төшеп калдылар челтәрләрдә. Һәм монда әйтә башладылар инде мин фикердәшләремә сөйләп әйтә алам, аларны кулланалар. Ул челтәрләр ул сәяси бер инструмент булып бара. Чөнки менә белән блогерлар, Башкортстан блогерлары, аннары бездә Дагестанда утыра торган блогерлар махсус кайнаталар проблемасын. Мәсәлән, мин Астрахан ягыннан булгач, ул Астрахан татарларын сез татар түгел, сез нугайлар дип ул теге көн сайын фактик рәвештә актив кертеп баралар ул информацияны. Рәсми сәясәт. Ә, ну, рәсми сәясәт. Мына мин белмим, без ничек җавап бирергә тиеш? Без анда катнашырга тиешме, юкмы? Теге профессиональ тарихчылар әйтәләр, кирәкме безгә анда катнашырга, ул безнең эшебез түгел. Фактик рәвештән ул аларның эшләре дә түгел. Без фактически әзер булмадык бу цифровой технологияларга. Рафик Афан, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә тарихка мөнәсәбәтне, тарихка, тарих фәнен өйрәнүнең әһәмиятен арттыруда нәрсә таянып тасларга тиеш? Тарих фәнен өйрәнүдә, әлбәттә, менә без инде ул хакта әйттек, ул гаилә, мәктәп һәм инде социаль челтәрләр. Социаль челтәр инде ул әлбәттә зур сазлык, анда чөнки мәктәпләрдә милли тарих укытылмый, алар эзләп анда керәләр. Социаль челтәрдә мәгълүмат төрле, күбесе инде ул ялган дип тә булмый, инде ул бик өстен-өстен язылган. Анда Алтын Урда дип басасың, сиңа 100 мәгълүматның 99-ы ниндидер студентлар язган, инде курс эшләре каяндыр урлап язган, аны буза-буза язган. Һәм шуңа күрә, әлбәттә, менә
Бұл енді социал-челтерлерінің ролі бік зор. Шоңа көреді енді бізге, бәлкен немене профессиональ институтларға да, бізлерінің сайтларында көбірек фәнни популяр айберлеріні шығарырға керек. Шоңа көр, әлбәтті, таяну нұқтасы енді ол бізнің тарихы біз үшін мұны аны бір система болара ғиыштырға керек. Берді, менде де болса, ойырын бір нұқтанығына көрсету бік ауыр. Хәм тарихны үйрәні ұлшынан да өткеніңді білігіне түгіл, ол әлі шулық вақытта әті еріңді, әбі бабаңы да құрмәт ету деген сөз, тарихқа бетарақ болмаса ғайды деген тілекте сау болашабыз. Есенлікте көршірге асын.